Хәйерле кеш, исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясе канатасында чыгып килүче Ихлас балкыш тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз Туймазда туып үсеп, күп еллар дәвамында Санкт-Петербургтагы император Александр I-нең Элемтә еллары университетында француз теле укытучысы. Чит ил туристлары белән эшләүче иң атаклы гидларның берсе Фәридә Нәҗмиева. Фәридә ханым, хәерле көннәр, исәнмесез. Сезне үзебезнең студияда сәламләүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт сүзебезне тыңлап килгәнегез өчен. Исәнмесез. Фәридә ханым, кәефләрегез ничек, хәлләрегез ничек? Бик-бик яхшы, бик матур очрашулар үтте Уфада, мин бик-бик канагат. Фәридә ханым, менә беләсезме, сезнең белән танышкач, сез мине шулкадәр аптыраттыгыз үзегезнең шәхес масштабы белән. Ни өчен алай әйтәм, бер зур булмаган гына Туймазы шәһәреннән чыгып, бүгенге көндә Санкт-Петербург шәһәрендә университетта да укытып җитмәсә, французлар белән шулай тыгыз элемтәдә булып, зур-зур делегацияләр өчен тәрҗемәләр эшләп йөргән бер гади генә, бәләкәй генә шәһәрдән чыккан кыз бала бит сез. Шулай, шулай. Тормыш юлыгызны сөйләп үтсәгезче, бик кызыклы бит. Мин гел әйтәм, кешене Алла йөртә. Мин Уфада педагогический институтны бетердем. Институтта эшләдем бер ел. Шуннан мине җибәрделәр Ленинградка. Анда высший педагогический курс бар, аспирантурада укырга. Анда мин укып чыктым да и шушы шәһәрдә калдым Петербургта. 1981 елда мин мәчеткә килдем Петербургта. Бик матур зур мәчет. Ул 20-нче гасырның башында төзелгән. И беренче кеше, кем минем юлымда очрады, ул Мухлиса ханым Зарипова. Ул безнең бик зур шәхес, ул хатын, кем Петербургта, Ленинградта хәрәкәт, милли хәрәкәтен төзде. Татар милли хәрәкәтен төзде. Татар милли хәрәкәт оешмасын төзде. И без аның берәр мәчеттә таныштык. И беренче тапкыр намазга бастым мин Мухлиса ханым берәр. Шуннан без аның берәр бергә эшләдек. Менә 15-нче елда гына Мухлиса ханым китте бу дөньядан. И Мухлиса ханым миңа бик күп бирде. Беренчедән ул мине намазга бастырды. Шуннан Мухлиса ханым ул отдел культура, мәдәният, мәдәният бүлегендә эшләгән делегациялар бар. Ул арабист университетына бетергән, Ленинград университетын. Мин Санкт-Петербургның университетына кердем эшләргә, француз телен укыттым. Шуннан мин интуриста курсларына бетереп, менә инде 40 ел тәрҗемәче булып эшлим. Фәридә ханым, менә сез шундый тыйнак кеше икәнегез беләсез, нәрсәне дә аңлап утырам. Кадерле тамашачылар, сез дә искә алгансыздыр. Фәридә ханымга аның турында сорау биргәнгә, ул Мөхлисә ханым турында күпләп сөйләп китте. Менә тыйнаклык шулай буладыр инде. Шулай да менә Мөхлисә ханымга күчкәнче, шулай да менә миңа ничектер беләсез, нәрсәне аңлыйсым, беләсем килә. Менә ничә яшьтә сез менә Уфадан бит инде укытып йөргән җирегездә, университетта, институтта укыткан җирегездән сез Санкт-Петербург, Ленинград шәһәренә чыгып киткәнсез. Һәм шул мизгелләрдә сезнең ишегездә нинди хис-тойгылар булды? Курку булдымы? Бер карасаң бит инде билгесезлек, зур шәһәр. Сез бит инде үзегез генә чыгып киткәнсез аңлавымча. Да, бер үсем. Менә шул әмәлләр турында да сөйләсәгезче. Берни шундый кызык ни сөйлим. Мин әле Ленинградка укуга барганчы бер тапкыр мин бардым экскурсияга Ленинградка. Ул Туймазадан безнең бер группа җыелды. Мин җитәкче булып бардым. И хәтерлим, без менә Эрмитаж беләсез, иң зур музей Ленинградта, Петербургта. И мин шул музейга ишегене ачкач, миңа каршы французлар
делегациясе. Очрады. Очрады. Алар французча сөйләшәләр. И минем шундый фикер башымда, это мен и мин анда күрдем, это тәрҗемәшен. Тәрҗемәче. Ә, тәрҗемәч бу эта группаның. И мин шулай уйладым, мәтәм. Эх, мәтәм, мин дә шулай тәрҗемәче булып эшләсәм, ә мин туймазадан кыз бернинди дә танышлар да юк әле Ленинградта. И мин шуннан инде уйладым, мәтәм, вот фәрештә амин дигәндер шул вакытта. И вот Аллах миңа сыннан менә шушы минем фикеремне тормышка. Тормышка ашырырга ярдәм итте. Әйе, ярдәм итте. Ходай Тәгаләнең амин дигән чагына туры килгән теләгез. Шулай, шулай. Шул кадәрдә өстенә бастырып. И шулайсын, мин кел менә хәзер кел Эрмитажда французларны йөртәм. И кел шушы менә очрашуны башымда тотам, әйтәм. Искитәрлек хәл. Да, шуны вот... Тормышыгызны ничектер менә бер юнәлешкә куеп җибәргән хыялыгыз булган. Хыялым, әйе. Әйтегез алайса, менә 81-нче ел дип сөйләп үттегез. Мөхлисия ханым турында әйттегез һәм дин турында әйттегез, намазга басуыгыз турында. Менә 81-нче ел, 1981-нче ел. Әле бит әле массовый рәвештә күпләп халыкның дингә килгән заманы да түгел. Кешеләрнең күпчелек кашып кына дигән кебек намазга баскан чаклары. Шул вакытта сез яшь кыз, ничек иттереп йөрәгездә кыюлык табып, сез бит инде ничек әйтим теге обществода, җәмгыятьтә шундый ачык иттереп йөргән кеше, сез бит инде ничек иттереп сез намазга басырга батырчылык таптыгыз күңелегездә? Балачактан килә. Минем әбием бик динлее, намазлар кыеп без вот бәләкәй булганда әби бирә басып, әби бирә басып, намазлыкта басып торайык. Аның бирә сәҗдәгә китәйек. Шуны ши минем күңелемдә гел вот шушы дингә мәхәббәт сакладым. Балачактан димәк, дингә мәхәббәт. Әйе, балачактан үсте вот. И мин монда укыганда да вот әнием дә гел әйтә, кызым имтиханга кергәндә бисмилла әйтеп, вот мин билетны да алганда гел бисмиллахи рахмани рахимдән и субханалла вот мин кызыл диплом бара бетердем, мин барса да бишле гел әнигә әйтәм, әйтәм, әнием әйтәм, киткәндә әйтәм, әйтәм, әнием әйтәм, дога кыл. Менә әнинең догалары бераз шулай Алла йөртте. Менә сез дөрес әйттегез, элек куркынычтай, мин университетта укыйм. Әйе, и вот тагын инде Мухлиса ханымны ни сөйлим, бер вакыт мин мәчеттә укыйм, мәчеттә хатын-кызлар күп түгергә. Без укканда бер апа миңа килде дә сораша башлады. Это син кайда укыйсың? Ә мин әйттем, әйтәм, вот университетта, высший педагогический курста, Мухлиса апа ишетте дә миннән әкрен генә әйтте. Әт Фәридә, син бар кешегә дә әйтмә, син белмисең, ул нинди хатын, кем аны җибәргән. Син әйттең, мин заводта ткачиха булып эшлим. Вот аның сүзе миндә ул әйтте, саклаганны Алла саклыйды, әле шундый вакытлар. Әйтегез инде алайсаң, чынлап та шушы хәрәкәткә, татар милли хәрәкәтенә сезне этәрүче, сезнең фәрештәгез дияргә дә мөмкин булып торучы күп еллар дәвамында дөрес алмасам. Мөхлисия ханым турында да сөйләшеп бераз ачыклап сөйләшеп китик. Әйе. Кем ул сезнең өчен? Мөхлисия ханым, сезнең тормышыгызда. Мөхлисия ханым, ул минем нишек укытучым, менә рухи укытучым мин әйтәм. И 86-нчы елда Мөхлисия ханым төстеп Ленинградта татар мәдәният үзәген. Ленинградский татарский культурный центр инде урыша. Мухлиса апа җитәкче булды күп-күп еллар. Без Шураны оештырдык и мин анда Шураның әгъзасы. Мин связь с общественностью, связь с иностранными делегациями. Һәм анда без Карл Маркс сараенда оештырдык курсы арабского и татарского вот языков. И анда вот Мухлиса ханым мине сорады татарларга, татар балаларына татар телен өйрәтергә. Ну, анда безгә җирләргә татар баллары кем гел
татарча белмиләр ди. Шуның өчен мин аларга сүрәтләр күреп шундый инде менә исәнмесез, ничек хәлләр, шундый сүзләр өйрәттем. И без Муклиса ханым бара вот бик күп-күп еллар шушы эшмада эшләдек. И 86 елда, менә 90 елларда бу Петербург, Ленинград үзәге бик көчлеге. Сез беләсез депутат Старовойтова, Галина Старовойтова. И ул менә 92 елда язды заявление безнең үзәккә: «Прошу считать меня членом татарского культурного центра, потому что я всю жизнь занимаюсь проблемами национальных народов и проблемами татар». И вот шул не заявление с Сравойтаном Колыбыра, ул миндә соклана, Муклиса ханым киткәч, онан архивның күп өлеше миңа күчте. Санкт-Петербург шәһәрендәге татар оешмаларга килгәндә, сез әйттегез бит, 1986 елда беренчесе оешкан, формалашкан. Һәм бүгенге көндә Санкт-Петербург шәһәрендә татар оешмалары ни хәлдә? Сез ул оешмаларның эшчәнлегендә катнашасызмы? Әйе, хәзер бездә Петербургта 2 оешма. Беренчесе ул автономия, татарская национальная культурная автономия. И икенчесе безнең бар икенче оешма ул татарское общество. Мин күбрәк экскурсиялар үткәрәм. Хәзер менә 80-90 елда әле мин беренче экскурсияны төстем. Үзем татары, Петербург татарлары дигән. Анда иң күренекле биналар, сарайлар, һәйкәлләр, татарлар белән бәйле урыннар. Әй, бәйләнгән урыннарны табып, шулар турында сөйлим. Шуның өчен менә Петербургка еш киләләр, делегациялар, әтә Казаннан да, Себердән дә. И аларга мин шушы экскурсияны оштырам, сөйлим. Кадерле тамашачылар, искә алдыгызмы? 1989 елларда ук, шулай бит? Әйе. Беренче экскурсия. Петербург татарлары дигән экскурсияны барлыкка китереп, шушы юнәлешне үзе күтәреп чыгып, шушы юнәлештә ничә еллар дәвамында эшләүче шәхес бит сезнең экраннарыгызда. Ассынрак инде мине сорадылар икенче экскурсияны оештырырга Ислам Петербургта. И мин аны да оештырдым и яратып үткәрәм. Ислам Петербургта, димәк, инде бу сезнең икенче маркетинг теле белән әйткәндә проектыгыз, проект. Бик күп ниләр, биналар менә Ислам бирә бәйләнгән. Сез беләсез микән, беренче Коръән гарәп телендә Петербургта чыккан. Аны Екатерина патша типографияны оештырып это бастырган. Петербург татарлары дигән шушы проектыгызга кайтып калсак, әйме? Ә ничегрәк бара ул экскурсия? Менә ничек ул, нинди чордагы татарлар турында сөйлисез сез? Бик кызыклы менә шушыны аңларга. Беренчедән, мин сөйлим, ничек татарлар Петербургка килделәр. 1703 елда Петербург патша Петербургны салырга уйлады. И шул шәһәрне салырга ул күп кешеләрне, бар милләтләрне шакырды. Алар мәҗбүр булдылар инде. Пётр әйе патша ун идән ун татар идән бер ирне алган. Петербургның нигезләрен салырга. Шуның өчен татарлар Уфадан, Казаннан, Себердән, Кримдан килделәр Петербургка безнең ул шәһәрне салырга. Беренче бина ул Петропавловская крепость. Петропавловская крепостьны салганда татарлар катнашканнар. И менә безнең көннәрдә дә Петербургта соклаганнар Петербург такракна,
переулок. Такрага. Такрага. Петербург такрага. Это татарский переулок. Бәләкәй генә. Анда татарлар торганнар 18-нче гасырның башында. Алар анда калганнар. Һәм татарлар торалар. Менә 18-нче гасырдан башлап безнең көннәргә хәтле. И күп биналар, күп күренекле сарайлар татарлар бирә. Бәйле. Сез барыгыз да беләсез, Юсупов сарайлары беләсез, Юсуповлар. И бик күп дворянский гаиләләр татар тамырларын соклаганнар. Шуларны экскурсия вакытында мин күрсәтәм. Шереметьев сараен, Строганов сарае, Таврический сарае. И шуларны татарлар белән бәйләп сөйлим. Урысча үткәргәндә мин так говорю, что татары живут в Петербурге со дня основания. Мы не пришельцы. Татарлар Петербургта торалар беренче көннәр башлап. Ә, димәк, Петербург шәһәре барлыкка килгәннән бирле башыннан ук шулны төзүдә үк катнашып, димәк. Әйе, татарлар төзгәннәр Петербург шәһәренә. Әй, башка халыклар белән бергә. Әй, башка милләтләр белән башка халыклар белән. Туган җирем, изге җирем, монда туган атаманам. Гасырлардан гасырларга яшәгәннәр әби, бабам. Туган телне, татар телен әби, бабам бүләк иткән. Тарихыңны яхшы бел дип, вакыйлыкка алар күчкән. Гореф-гадәт, кыйблабыз кечкенәдән күңелемдә. Бездән соң да оныклар да сөйләшерләр туган телдә. Әй, татарым, үз җиребез, горур атлык туган җирдә. Бездән соң да бәхет табар. Оныклар да шушы җирдә. И туган тел, и матур тел. Тагын бер эшчәнлегегезгә күз салмый булмый, Фәридә ханым. Менә якын көннәрдә генә сезнең китабыгызның презентациясе үтте. Китап бүген безнең өстәлебездә. Пророк Мухаммад, великий человек всегда и сегодня дип атала. Мөхәммәт пайгамбер, бөек шәхес. Һәр заман һәм бүген дип татарчага тәрҗемә итик инде. Китапны әле мин кара шушы оралашуыбызга әзерләнгәндә китапны карап чыктым. Үз гаиләмә дә кычкырып укыдым кайбер урыннарын. Чынлап та бу бик саллы эш. Беренчедән саллы эш, икенчедән шулкадәр сыйфатлы эш. Чөнки китап затлылык. Менә китапның һәр битендә затлылык. Ничек бу китапны чыгару сезнең идеясы уйгызга килде? Ничек тормышка ашырдыгыз? Бу бит шулкадәр зур эш. Һәм моның төбендә ни нәрсә ята? Кайдандыр нинди идея килеп чыкты? Нинди идеядан килеп чыкты бу китапны дөньяга чыгару? Мин тәрҗемәче булып күп еш Францияга йөрим. 10 ел инде элек, 10 ел үткәндер бер вакыт мин Парижда бер бәләкәй генә китап сатып алдым. Мухаммед пәйгамбәр Европа сөйли, шулай әйтергә мөмкин. Ачтым да, укыдым да, анда иң зур шәхесләр, иң зур агалимнәр, язучылар безнең пәйгамбәр турында үзләрен, фикерләрен әйткәннәр. И алар, ул кешеләр безнең пәйгамбәр белән шундый сокланганнар. Шуның өчен мин укыдым да, хайранга калдым. Мәйтәм, шундый зур кешеләр безнең пәйгамбәрне шундый зур урынга куйганнар. Ә безнең икенче милләтләр, халыклар әйтә белмиләр шушы фикерләрне. Мин укыдым французча, мәйтәм, ә икенче кеше бит белми. Шуның өчен минем шундый фикер туды. Эх, мәйтәм, шушы китапны тәҗрибә итеп, мәйтәм чыгарырга. И шушы уй минем күп-күп еллар калды, бу башымда калды. И менә 2 ел элек инде минем беренче китап чыккан я 4 ел элек инде «Воспоминания караван» «Лечу души ночная зан». И шушы икенче китапны да шушы фикерне мәйтәм кирәк оештырырга. Сонан безнең бар Петербургта скульптор Венера Абдуллина,
Ул мин махиратым, оңарга да сөйләдем, үзенә фикерен улайта, әйдә чыгар итте, мин дә матур сүрәтләр ясарым ди. И мин әкренләп эшне башладым. Менә 2 ел эшләдем. Сыннан шулай уладым. Мен әйтәм, бу китап дин турында, ислам турында, пәйгамбәрбез турында. Кирәк тагын бер дин, бер бәйләп бер нәрсә куйырга. Шуның өчен шундый уй килде. Коръәннән иң матур аятларны сайларга. Крачковскийның тәрҗемәсен алып, мин бер ай эшләдем и минемчә матур аятларны аятларны алып, Венера аларны матур гына куйды. Хәм шушы менә китапны хәзер чыгарырга кирәк спонсорлар. И безнең бар бик шундый күренекле шәхес Шамил Абдуллович Алюшев. Ул әйтте, мин ярдәм итәм диде бу китапны чыгарырга. Ул тапты, ярдәм итте спонсорларына табарга. И шулай менә алла ярдәме белән чыгардык. Мин әйтәм же, 10 ел элек мин куркаем. Ничек бу эшне менә башлап җибәрергә? Әкренләп, әкренләп дә бик зур эш. Типографияны таптык, шулай эшләдек. Безнең бик әйбәт дизайнер бар. Игорь, ул урыс булса да, ул шундый менә безнең динне ярата. И ул менә укыгач, это миңа әйтте, син миңа күземне ачтың ди. Вот ул шаккатты Наполеонга. Ул әйтте, кел миңа сөйлей, Наполеон шундый хөрмәтләгән сезнең динне, сезнең пәйгамбәрегезне. Чынлап та тамашачылар өчен берничә фамилия гына әйтеп үтсәгез, чынлап та Наполеон Бонапартны үзегез әйттегез, әйме? Это Бернард Шоу, сыннан Виктор Гюго, это Франсуа Вольтер. Димәк, менә шушы шәхесләр мөселман дине турында, Мөхәммәд пәйгамбәр турында үз фикерләрен, уңай фикерләрен калдырганнар, һәм алар барысы да урыс телендә чыккан. Шушы китапта урын алганнар, шулай бит? Әйе, мин тәрҗемә әйттем дә, Гёте. Шуннан мин уйладым, безнең илдә дә, сез беләсез, Толстой, Бунин, Пушкин да, алар да Коръәнне әйбәт белеп, алар да шигырьләр язганнар, үзләренең фикерләрен язганнар. Шуның өчен мин өстәдем үзем инде. Вот Бунин, Толстой и Пушкинны. Бик кызыклы, рәхмәт. Менә якын көннәрдә Ихлас мәчетендә үткән сезнең китап презентациясында да бит килгән кунаклар исләре китеп, шулкадәр аптырап, шулкадәр бирелеп тыңладылар сезнең сөйләгәннәрегезне, китапны ничек карадылар. Шуңа күрә инде бу китап Башкортстанга да күп күләмдә килеп җитәр дип ышанасы кала. Алла бирсә, безнең китап 600 экземпляр Петербургта бар. Китап бик ауыр. Саулы китап, саулы китап. Әйе. Шуның өчен мин бик күп китапларны кайта алмадым. Әйтәм, менә әгәр Алла бирсә, Алла ярдәм итер, бер машина булгач, мин Петербургтан Уфага җибәрәм. Фәридә ханым, инде сөйләгәннәрне җипләп дигән кебек, тагын бер генә сорау бирәсем килә сезгә. Күп еллар, 40 елдан артык аңлавымча, шит шәһәрдә, рус мөхитендә, алай гына да түгел, сез тәрҗемәче булып, зур-зур делегацияларга җавап биреп йөргәч, француз телендә дә тәрҗемәче булып эшләп йөреп, сез ничек менә үз туган телегезне саклап кала алдыгыз? Инде бит инде аңлавымча, сез татар телендә бик еш тә аралаша алмыйсыз үзегез, үз мөхитегездә. Шулай, кайсы татар сүзләрен онытада барам. Ләкин минем менә Мөхлиса ханым белән гел татарча сөйләшәм. Без чаралар уздырганда тырышабыз үзебез татар телендә сөйләшергә. Мин тырышам татар телендә китапларда укырга. Күп сүзләрне онытам. Ләкин без тырышабыз сакларга. Ну, безгә кыйнрак. Сез беләсез, Петербург ул христиан шәһәре, инде аны әйтергә кирәк. Ләкин безнең бик күп
Петербургта татарлар кем тырыша үзебезнең телне сакларга. Бүгенге әңгәмәбез өчен сезгә Фәридә ханым бик зур рәхмәт. Беләсезме, менә мин сезгә карап, сукланып икенче көн менә сезнең белән аралашабыз бит, ни бары 2 көнгә танышбыз. Шәхесләр төрле була. Төрле масштабтагы кешеләр була. Сез үзегезнең тыйнаклыгыгыз белән, үзегезнең тыйнак кына үз эшегезне башкаруыгыз белән шулкадәр ничек әйтим инде, бөтенләй икенче дәрәҗәдәге масштаблы кеше булып миңа ачылдыгыз. Рәхмәт сезгә эшчәнлегегез өчен. Рәхмәт татарларны мөселман динен шулай күтәрүегез өчен. Бүгенге көндә чит мөхиттә яшәп тә, инде әллә нинди чит ил кешеләр белән аралашып, берәрсе булса сезнең урында, бәлки туган теленә борылып та карамас иде, ә сез һаман тырышасыз. Рәхмәт сезгә барсы өчен дә. Зур рәхмәт, сезгә зур рәхмәт, бик шат. Бик шат менә Уфада шушы очрашуга катнашырга презентация бик матур ясадык. Ихлас мәчетендә беренче презентация бу китапны әле Петербургта бер кеше дә күрмәде. Менә Уфада беренче татарлар күрделәр. Кадерле тамашачыларыбыз. Инде халкыбыз арасында Фәридә ханым кебек милли җанлы бөтен йөрәген биреп тыйнаклыгын биреп, үз эшен җиренә җиткереп эшләүче шәхесләр бар да. Фәридә ханым кебек милләт аналары дип атарлык хатын-кызлар бар да. Әлбәттә әле туган телебез бетмәячәк. Бүгенге тапшыруыбыз күңелегезгә хуш килгәндер һәм бераз уйландыргандыр дип ышанасы килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.